Минем өчен киләчәк ул дөньяның фәнни һәм техник яктан алга китүе. IT-нәлештә үсешләр, кешеләрнең ясалма интеллект белән һәм роботлар белән дуслашуы. Компьютер технологиялары, минем уйлавымча, хәзерге вакытка караганда тормышта күбрәк урын алачак. Биләр форумны мин шулай ук бер зур гаилә итеп күрәм, бәлки ул тагын да танылган проект булачак. Сәләт Биләр форум ул миңа калса аерым бер дөнья кебек булыр, чөнки сәләт һаман үсә, монда күбрәк кешеләр килә һәм территория зураячак. Техник мәсәлән, иртә белән торганда, синең алдыңда голограмма чыгарга мөмкин һәм әйдә моннар урынына синең диде робот, хәерле иртә сәлкеш, ничек йокладың? Әйдә зарядкага, йоклама булды. Һәм сине зарядкага алып чыгып китәр иде. Минем уйлавымча, палаткалар калачаклар, чөнки сәләт мөхите нәкъ менә палаткалар белән күз алына, ләкин палаткалар алар бүтән төрлерәк булырлар. Мин киләчәк турында уйлаганда, үз алдыма оча торган машиналар һәм порталлар китерәм. Алар сине Сабадан Казанга, Казаннан Биләргә күчерә алачаклар. Технологияләрнең тиз үсүенә карамастан, Биләрнең табигаты барыбер үзгәрмәячәк һәм бу җир шулай ук изге булып калачак.